Шәрік клубы өзі ұйышқан була 1906 елда. Ләкин 4 ел ішінде ол түрлі биналарда өзінің эшчәнлеген алып бара. Шәрік клубы ул Габдулла Тукай исемен белән дә бәйле. Менә Тукай әлеге комплекска үзенә нинди өлеш керткән? Нинди эшчәнлек алып барган? Халык әдәбияты дигән лекциясе була Габдулла Тукайның. Гомумән, менә хәзер безнең бүген пәнҗешәмбе, нәкъ менә пәнҗешәмбе көннәрдә һәр атнаны лекциялар укыла торган була. Тарихка күз салсак, элегрәк бит инде Шәрік клубы дип кенә аталган. Хәзер инде әлеге исемгә яңа сүзләр дә килеп кушыла, интерактив мультимедиа комплексы. Менә ни өчен интерактив комплекс? Монда кеше үзе килеп, безнең кунакларыбыз үз куллары белән яки инде гаджетлар, телефоннар ярдәмендә татар театры тарихына чума алалар. Музейның үз урыны, комплексның үз урыны. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Узган атнада халыкара музейлар көне булып үтте. Шул уңайдан бүгенге тапшыруыбызда Шәрік клубы татар театры тарихының интерактив мультимедиа комплексы хакында сөйләшербез. Ул гадәти музейлардан аерылама. Мультимедиа аша тарихны өйрәнеп буламы? Әлеге сорауларга җаваплар эзләрбез. Кунагыбыз комплексның мөдире Таңсылу Мустафина. Таңсылу, сәлам, хәерле көн. Сәлам, Гөлүсә. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин монда килүемә бик шатмын. Кәефләре? Кәефләр Аллага шөкер бик яхшы. Без дә сине күрүебезгә бик шат, без рәхмәт килгәнең өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Таңсылу, башта инде әңгәмәбезне Шәрік клубы турында сөйләшүдән башлап җибәрербездер, әйме? Аның тарихына кагылып үтәрбез. Аның бит инде төп максаты элек-электән үк халкыбызны мәдәни яктан агарту булган. Менә әгәр дә без Камал театрын һәм Шәрік клубы дип әйтсәк, алар арасында нинди бәйләнеш бар? Гомумән, менә 100 ел элек, 100 елдан 110 ел элек хәтта, Шәрік клубы бинасына әлеге ұйышма келіп кере. Гомумән, Шәрік клубы үзе ұйышқан була 1906 елда. Ләкин 4 ел ішінде ол түрлі биналарда өзінің эшчәнлеген алып бара, анда мөгаен акчалар да җитмәгәндер инде. Башта Болгар кунакханасының 20-22 номерларында да урнашкан була ул. Анасын Иске Татар бистәсендә, Сабитов йортында да урнаша, элеккеге проломны бүгенге көндә Бауман дип аталучы урамдагы бер йортта да урнашкан була. Нәкъ 1910 елда ул инде Шәрік клубы бинасына, менә без белгән хәзерге бинада үзенең эшчәнлеген, төпләнә дип әйткәнгә була, кайдыр бер Октябрь революциясенә кадәр дип әйтсәк була инде. Татар театры белән нинди бәйләнеше бар дигәндә, Шәрік клубы оешмасы әлеге бинада төпләнгәннән соң, кайдыр 1 елдан артык вакыт үткәч, монда беренче татар профессиональ театр труппасы Сәйер урнаша. Дөресрәге, Шәрік клубы Сәйер труппасының үзенең штатына ала дип әйтергә була. Димәк, клубның эшчәнлеге дә алып барыла, спектакльләр дә куела. Шуңа күрә менә монда шундый уртаклык бар. Һәм белүемчә бит инде Шәрік клубы ул Габдулла Тукай исемен белән дә бәйле. Менә Тукай әлеге комплекска үзенә нинди өлеш керткән? Нинди эшчәнлек алып барган? Кайбер кешеләр, бәлки тарихны белгән дә, бәлки тарихны бик үк яхшы белмәгән кешеләр дә Шәрік клубын оештыручылар, тудыручылар исемлегендә Габдулла Тукай булган дип әйтергә яраталар. Дөресен әйткәндә алай түгел. Шәрік клубын оештырган шәхес ул Ибраһим Тиргулов. Оештыручыларның берсе. Ул Галим Мирза. Габдулла Тукай инде аннан соң гына килеп кушыла әлеге клубка, аның эшчәнлегенә. Шәрік клубында әле без белгән бинада түгел, ул башка бинада булган вакытта халык әдәбияты дигән лекциясе
була Габдулла Тукайның. Гомумән, менә хәзер безнең бүген пәнҗешәмбе, нәкъ менә пәнҗешәмбе көннәрдә Менә бит нинди тәңгәл килү. һәр атнаны лекциялар укыла торган була. Һәм бүгенге көнгәчә безгә иң билгеле булган лекция ул шул Габдулла Тукайның халык әдәбияты дигән лекциясе. Анда ул нәкъ фольклорга кагылып үтә инде. Гомумән, ни өчен татар халык җырларын тыңларга, җырларга кирәклеге турында да ассызыклап үтә. Аның менә шул халык зур ул, көчле ул, дәртле ул, бөек ул дигән сүзләре нәкъ менә шәрык клубында яңгырый. Менә шундый өлешен дә керткән дип әйтергә була. Менә тарихка күз салсак, элегрәк бит инде Шәрык клубы дип кенә аталган. Хәзер инде әлеге исемгә яңа сүзләр дә килеп кушыла, интерактив мультимедиа комплексы. Менә ни өчен интерактив комплекс? Беренчедән безнең өчен бу зур горурлык. Менә 100 елдан артык вакыт үткәч, әлеге бинага аның беренчел функциясын кире кайтару. Димәк, анда тагын халык җыела, яшьләр генә түгел, гомумән халык, балалар да, Кемнең теләге бар? Кем кире теле, шулар безгә килә ала. Һәм без гади Шәрык клубы буларак кына кире кайтмадык, нәкъ менә интерактив мультимедиа комплексы буларак. Димәк, монда кеше үзе килеп, безнең кунакларыбыз үз куллары белән яки инде гаджетлар, телефоннар ярдәмендә татар театры тарихына чума алалар. Анда безнең заманча технологиялар белән беррәттән эшләнгән комплекс инде бу. Менә шулай да әлеге комплексны гадәти музейлар белән чагыштырып карасак, монда нинди аермалар бар? Функциялар безнең охшаш, дөресен әйткәндә, менә шул тарихны кешегә җиткерү инде, гомумән тарихны килгән кешеләргә күрсәтә алу, ләкин аермалы як мигаен менә мондыйрактыр. Музейларда күп кенә экспонатлар кешегә күренмәскә дә мөмкин. Алар я инде бик тә кадерле, яки инде бик үк яхшы хәлеттә булмаган экспонатлар. Я размеры белән зур. Я размеры белән бик зур, яки инде бик кечкенә булырга мөмкин. Алар менә шулай складларда кайдыр сакланып, кеше күзенә күренмәскә дә мөмкин. Монда инде зурайтып та карап була. Монда зурайтып та, монда гомумән бөтен нәрсәне дә без халыкка күрсәтә алабыз. Зур экраннар. Үзебезнең кул белән генә үткәреп җибәрәбез, мәсәлән, бер фотографиядан икенчесенә күчәбез, төрле документларның, төрле шәхси әйберләрнең фотосурәтләре барысы да менә экранда чагыла безнең. Барысы да күрергә була. Менә бу комплексны шулай да музейны алыштыра ала дип әйтеп буламы? Мин алай дип әйтмәс идем. Чөнки музей үзе ул бик кирәк институция дип әйтергә миндә мөмкин. Музейның үз функциясы бар, ничекәлекләре кирип китсәк, безнең комплексның үз үзенчәлекләре бар. Музейның үз урыны, комплексның үз урыны. Алыштыра ала дип әйтмәс идем. Әгәр дә без мәсәлән Шәрык клубы 20нче гасырда ди һәм хәзерге вакыттагы яңартылган Шәрык клубын алсак, монда ниндидер уртак яклар сакландымы? Әйтик, мәсәлән, сәхнәгә килгәндә ул шул урында калдымы, әллә инде ниндидер төптән үзгәрешләр булдымы? Бинага килгәндә, нәкъ менә беренче катта 20нче гасыр башында анда касса булган. Касса, гардероб өлеше һәм инде Шәрык клубының җитәкчелегенең эш бүлмәләре дә, чөнки әлеге клуб, әлеге оешма ул рәсми рәвештә теркәлгән, аның үз нигезнәмәсе, үз уставы булган оешма була. Менә беренче катта шушындай әйберләр әле. Шуның өстенә анда ашау-эчү урынында була. Бүгенге көндә анда ашау-эчү урыны әлегә юк. Шулай да көтеләдер. Шулай да көтелә, Алла бирсә, менә безнең бит инде ул бинаны кемнәрнең күргәннәре бар. Ул 2 һәм 3 катлы. 2 катлы өлешендә безнең комплекска кагылышлы экспонатлар, экспозициялар юк. Менә шул өлештә, якын киләчәктә, Алла бирсә, менә театраль буфет кебегрәк менә шундыйрак ашау-эчү урыны да булдырырга телибез. Икенче катта сәхнә булган. Сәхнә кайдыр бер 150 кеше сыйдырашлы сәхнә була. Ул әле утырган килеш кенә. Инде басып турып та бик зур чаралар булган вакытта, 20нче гасыр башында, анда хәтта 300 кешегә хәтле сыя алган. Нәкъ менә шул урында дип алдый алмыйм, ләкин шама белән шул урында урнашкан булган сәхнәне без үзебез бүгенге көндә күз алганча торгызырга тырыштык. Чөнки 100 ел эчендә анда барбер инде үзгәрешләр булган. Мәсәлән, инде беренче Бөтен дөнья сугышы башланганнан соң әлеге бина, мәсәлән, лазаретка әйләнә, анда лазарет урнаштырыла. Аннан соң да инде төрле әйберләр урнашкан була әлеге бинада, хәтта 20нче гасыр башы
20 ғасыр ақыры, 21 ғасыр башында анда кулинарный училище да була. Менә бит. Демәк, әлеге бина 100 ел эчендә аның тарихында бик кызык хәлләр булган, һәм дә әлбәттә эчендәге үзгәрешләр дә булмый тору мөмкин түгел. Менә сәхнә дөресен әйткәндә шул икенче катта барыбер бар. Өченче катта китапханә. 20 ғасыр башында китапхана ничек булган, бүгенге көндә дә анда без бит менә Камал театрының филиалы булып исәпләнәбез дип әйтсәк тә була. Нәкъ менә Камал театрының китапханәсе 3нче катта. Һәм анда теләсә кем керә ала дип алдамыйм, ләкин теләгән очракта нәкъ менә безгә шалтыратып, безнең китапханәдә эшләүче кыз белән дә элемтәгә кереп, аны китаплар алырга була. Демәк, юлларын табып була инде, зур теләк булганда. Шушы урында сюжетка тукталып битәргә тәкъдим итәм, Таңсылу. Камал театр музее җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Лора Башакирҗанованың да тапшырыбызның темасына кагылышлы фикерләре бар. Тыңлап үтик әле. Игътибар экранга. Камал театры музей комплекслары турында сөйләшәбез икән, сүзне Галиәскәр Камалның шәхси әйберләре сакланучы бүлмәдән башлау дөрес булыр. Аны Луара ханым Шакирҗан җитәкли. Музейлар алар тарихны саклау, тарихны өйрәнү өчен иң кирәкле бер тармак. Һәм алар бик күп төрле. Аларның тарихи бинаны яктыртканы бар, яки инде булса шәхескә багышланганы. Алар төрле булган кебек, аларны тамашачыга килгән кешегә күрсәтү ысуллары да бик күп төрле. Мәсәлән, Муса Җәлилнең музее, ул анда яшәгән шул фатир тарихи буларак кыйммәтле. Тукай музеенда аның иҗатына багышланган, тормышына багышланган экспозиция белән кызыклы. Менә без Галиәскәр Камал бүлмәсе дип атыйбыз моны. Монда инде Галиәскәр Камалның үзенең шәхси җиһазлары куелу белән бу безгә кыйммәтле. Хәзер инде Камал театр карамагында Шәрык клубы да бар. Ул мультимедиа комплексы. Бирдә экспозицияләр җанлы дисәм дә ялгышмам. Мультимедиа күренешләре белән шушы классик музейларның классик эшчәнлеген бергә күрсәтә алу, ул отышлы гына. Һәм чынлап та ниндидер бер көндәш итеп карарга ярамый. Мультимедианы шушы безнең үзебез күнеккән алымга, эшчәнлеккә, әйтик менә, һәр нәрсәне карап була, тотып була. Бу монсы да кирәк. Шул вакытта бик күп үзенә эштәлекне ала бит мультимедиа. Бу юлы Галиәскәр Камал пышмагына килгәнбез икән инде, биредә аның шәхси әйберләренә күзәтү ясыйк. Менә аның урындагы, аңа утырып ул әсәрләрен иҗат иткән. Менә сәгате, монысы көзгесе. Буларның барысы белән дә сез спектакль башлануын көткәндә театрда таныша аласыз. Бик урынлы фикерләр дип уйлыйм. Килешәсеңме, Таңсылу? Килешәм. Чыннан да Луара ханым, гомумән миңа Луара ханымның мәктәбен үттем мин 5 ел дәвамында Луара ханым белән бергә музейда эшләдем. Шуңа күрә дә инде татар театрының тарихында, аның ярдәмендә белә алдым. Һәм аның бу фикерләре белән дә бик килешәм. Чыннан да замана алымнары белән бер рәттән, менә ул әйткәнчә, музей шикеллерәк тә безгә килгән кешеләр еш кына безне музей дип атыйлар. Мин шул вакытта аларны төзәтеп куям. Юк, без музей түгел. Без хәтта юридик яктан да музей түгел. Нәкъ менә интерактив мультимедиа комплексы. Ләкин шул вакытта музей функциясын да үти ала торган комплекс. Менә бу комплекс бит инде чыннан да татар дөньясы өчен яңа әйбер. Менә халык ничек кабул итте? Ниндидер анда аңлашылмаучанлыклар тумадымы? Менә без 2021 елның 15 сентябрендә ачылдык. Һәм шунда ук инде анда укытучылар атналыгы да булды бездә, укытучыларны китердек үзебезгә, экскурсоводларны да китердек үзебез турында сөйләргә кирәк бит, үзебезне күрсәтергә. Үзебез күрсәтмәсәк, безне беркем дә күрсәтмидер әйткәндә. Үзеңә реклама ясамасаң. Анда килгән кешеләр арасында төрле фикерләр булды. Кемгәдер экспонатлар җитеп бетмәскә мөмкин. Ләкин күпчелек бик уңай фикерләр, бик уңай караш белән китә бездән. Безгә хәтта кайчакта бик шундый менә мондыйрак йөз белән килгән кешеләр дә, бик кәефсез килгән кешеләр киткәндә менә мондый йөз белән китәләр. Аларга барсына да ошый. Әйтик, мәсәлән, музейга дип килеп, каршыларында интерактив мәйданчык булу аларны ничектер куркытып калдырмыймы? Булдан да кешеләрдә чөнки көтелмәгән бит инде. Алар, мен әйткәнемчә, музей дип киләләр. Театрның музее бармысын дип сорыйлар. Әлбәттә, мин әйтәм, бар музей. Ләкин ул менә безнең юл аркылы гына бинабыз.
Камал театры бинасы, менә анда музей. Безнең бу интерактив мультимедиа комплексы. Менә шушы музейдан алынган мәгълүмат белән тутырылган комплекс. Шәрк клубында бит инде элек-электән яшьләр очрашканнар, алар инде анда үзара фикер алышканнар, шулай ук иҗат та иткәннәр. Менә бүгенге көндә яшьләр тартыламы? Яшьләр тартылмый дип әйтмәс идем, ләкин әле күбесе безнең турыда белмиде. Килгән кадәресе тартылып кабаттан киләләр. Чөнки мәсәлән безнең 3нче катта шундый универсаль китабыбыз бар. Ул татар театры тарихы турында да. Аны бер тапкыр ачып япканнан соң, ул инде театрның әлифбасына әйләнә. Шундый универсаль китап. Анда мәгълүмат әлифбада да, тарих буенча тутырылган китапта да, икесендә дә кайдыр берәр сәгатьлек. Димәк, гади экскурсиягә килгән кеше генә аны экскурсия вакытында тыңлап карап бетергә мөмкин түгел. Шуны тыңлар өчен генә булса да кабаттан киләләр безгә, менә кызыксынып тартылалар. Тартылмыйлар дип әйтә алмыйм. Менә араларында әйтик, татар театры тарихын белеп, үзләренең белемнәрен ныгытырга дип килүчеләр бармы? Менә шундый максат белән килүчеләр күп тә инде бездә. Экскурсия вакытында да кайбер вакытта экскурсияны алып барасың, бит инде җанланып сөйләсең, һәм кайбер мизгелләрдә үзләрен белгәнлеген дә күрсәтәләр. Һәм әйтәм, юкка да килмәгән икән бу кеше дип куям инде. Шәрк клубы экскурсиялар үткәрүдән тыш, ул инде төрле чаралар да үткәрә. Һәм әлбәттә инде спектакльләр дә күрсәтә. Шуларның беренчесе дип әйтергә кирәктер, ул Бичара кыз спектакле. Һәм белүемчә, аның әлеге сәхнәдә куелуы да юкка гына түгел. Менә шул хакта да сөйләп бетсәң инде. Бичара кыз, ул гомумән менә 1887 елда Габдрахман Ильяси тарафыннан язылган татар телендә беренче пьеса. Шуңа нигезләнеп куелган спектакль бу. Татар театрының туган көненә багышлап, театрыбызның баш режиссеры Фәрит абый Бекчәнтаев әлеге спектакльне Шәрек клубы сәхнәсендә куярга булды, җанландырырга булды. Безнең башта экскурсия бара. Икенче катта битеннән дә син күргәнең бар әлбәттә. Серле сәхнә өлеше, димәк, бүлмәгә килеп керәсең дә кап-караңгы урындыклар гына тора һәм экранда пыялада проекция. Безнең репертуардагы спектакльдән өзек. Кеше әлегә бер нәрсә тегә аңламыйча тора анда, спектакльне карый да, безнең карыячак шин тере артистларыбыз кая икәнсең дип аңламыйча да калалар. Сорау туа. Сорау туа. Аларны ул бүлмәдән алып чыгып китәм дә, уларда инде артистлар үзләре безгә ярдәм итеп декорацияларны, могҗиза барлыкка килә. Могҗиза, чыннан да могҗиза, чөнки пьелалар кайдыр артка китә, проекция югала, анда төрле берничә генә реквизит барлыкка килә, һәм артистлар инде үзләренең урыннарына басалар да, экскурсия биткәннән соң мин кире икенче катка алып төшәм, анда инде яп-якты һәм артистлар әзер торалар. Бу спектакльдә әлеге сәхнәдә куелуы юкка түгел, мен әйткәнемчә, сәер труппасы бит инде үзенең эшчәнлеген алып барган. Шуңа күрә мондый спектакльләрне әлеге сәхнәдә кую ул кирәк нәрсә. Хәзер инде тагын бер сюжетка тукталып битик әле. Безнең хәбәрчебез репетиция мизгелләрен күреп кайтты. Ихтибар экранга. Шәрек клубының хәзерге вакытта мультимедиа комплексына әверелүе турында әйтеп киттек инде. Ләкин биредә кыска вакытлы спектакльләр дә куела. Шуларның берсе Бичара кызның репетициясен без дә күзәтә алдык. Гомумән Бичара кызның тарихын дип әйткәндә, каян килеп чыкты ул, безне Фәрит абый Рафкатович барыбызна җыйды. Яшьләрне һәм менә шундый тәкъдим итте. Менә Шәрек клубында анда безнең яңа музей ачылды һәм шуңа җиктер монда бөтенләй безнең цифровой компьютерлар белән эшләнгән, бик күп технологиялар кулланылган һәм Фәрит абый тәкъдим итте безгә ниндидер живой, русча әйткәндә, живой әйбер күрсәтергә. Һәм гомумән әйткәндә, аның Бичара кызның әйберен аңларга кирәк. Без аны шулай итеп уйладык та, һәм шундый нәтиҗәгә килдек. Ничек булыр иде, ничек теге вакытларны әле беренче актерлар, Ашказарскийлар, Сахибҗамаловскийлар, ничек аны күрсәткәннәр микән, ничек алар эшләгән булырлар микән, ничек алар тамашачы янына чыгырлар микән, беренче тапкыр имеш аларның. Шул рәвешле Шәрек клубы кунаклары хәзер спектакль карап та хозурлана ала. Баскычыгыз бик бейгән. Таным бетте. Каралыкым. Фәриха. Спектакль 20 минут бара. Яшь бунаны айрыша да яратып карый икән. Шәрек клубы сәхнәсендә уйнау Камал театр сәхнәсеннән әлбәттә аерылып тора. Чөнки монда камерный сәхнә, камерный зал, һәм тамашачы синең һәрбер бөтен селкенешләрең, елмаюларың, күз карашларың, сулышларыңны күбрәк якынрак күрә һәм аны
зуррак формада тәэсир итә инде тамашачыга. Бишара кыз спектаклендә мин Махитап ролен башкарам. Хатын кыз булып уйнарга туры килүе бик кызыклы булды, чөнки беренче көннән үк ничектер хатын кыз тормышына ничектер якынаясың шикелле. Актерларның әзерләнүен, грим салуын, гомумән театр тормышының эчке кухнясын күзәтү үзе бер кызык күренеш. Мин авырмыйм. Әни мине авырый дип белде. Юк, мин авырмыйм. Ир зәхмәте тигән миңа. Анда кайсыдыр Сәхибә абыстайның файдасы тими? Юк, юк, булмас. Минем ризалыгымнан башка бирмәсләр. Шәрік клубында әлегрәк балалар өчен дә чаралар үтә торган булган. Якын киләчәктә менә мондый чаралар көтеләме? Әйе, 1912 елда Мәүлид бәйрәмендә, ул вакытта кыш көне үткәрелгән, балалар өчен бәйрәм кичәләр була. Һәм бу шул дәрәҗәдә балаларга да, аларның әтиәннәренә дә ошый ки, аны регуляр рәвештә һәр елны үткәрү теләге туа. Һәм 1913 елда да үткәрелә, 1914 елда да үткәрелә әле мондый чаралар. Анда балалар аралашыр әлбәттә, анда төрле тәмтемнар ашау мөмкинлеге дә була. Гомумән балалар һәм аларның әтиәннәре өчен яңа урыны була. Һәм бүгенге көндә без балалар өчен, нәкъ менә балалар өчен экскурсия викторина яки инде квест рәвешендә төрле чаралар да үткәрүне күз алдыбыз. Һәм шул вакытта әле монда инде хәзер балалар гына түгел, гомумән бездә шундый үзенчәлектә барлыгы киләчәк. Менә җәй көннән без аны ала бирсә эшли башлыйбыз. Киемнәрне биреп тору кешеләргә. Мәсәлән, безгә кунаклар килә. Без ул киемнәрне кешеләрне шушы костюмнарга китерәбез дә, төрле милли костюмнарга. Алар иске татар бистәсе буйлап фотога төшергә, видеога төшергә чыгып китәләр. Чөнки без менә Шәрик клубында торабыз. Мәсәлән, иске татар бистәсе юлу аркылы гына. Шунда фото, видеога төшеп, фотосессия ясап, кире кайталар. Алда сезне зур эшләр көтә икән. Без инде чиратыбызда бар тик уңышлар телибез. Сезгә кызыклы, матур әңгәмә өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Сау булашабыз. Сау булыгыз. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Үткәнен белмәгән кешенең киләчәге юк ди халык. Тарихны өйрәник, театрларыбызга йөрик.